Гали авылы 3-нче сыйныф укучысы Хайруллин Илнур. Муса Жәли. Тик булса иде ирек. Карлыгач булса идем, канат кагынса идем. Җидегән йолдыз батканда, шулпан йолдыз калыкканда. Туган илем, якты өем, өшеп сиңа кайтыр идем. Сызылып таңнар атканда. Е булсам алтын балык, ак дулкыннарын кагып, ярсып дәрья акканда, ташып ярдан ашканда. Таң сөмбелем, нечкә билем, йөзеп сиңа кайтыр идем, күлне томан япканда. Булсам җитез аргамак, көмеш ялымны тарап, таң җилләре искәндә, үләнгә чык төшкәндә. Шулпан кызым, таң йылдызым, чабып сиңа кайтыр идем, гөлләр хуш исипкәндә. Юк, барсыннан да элек, тик булса иде ирек, кылчым булса кынымда, карабиным кулымда, сине саклап туган җирем, мин ирләрчә үләр идем, данлы сугыш кырында. Молодец.